Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Инновациялар сәнәгатьтә. Очень хорошо продвинулись, много разных разработок, подходов. Халыкара форматтагы иң зур сәнәгать мәйданнарының берсе Иннопром 2021 күргәзмәсендә Татарстан үзен ничек тәкъдим итә? Бу хакта Рания Абдрахманова. Казанда йорт түбәләрен су баса. Yüzüp yürmeli buldu. İdende bütün lustralardan su aktı, bütün включательlerden. Күңелсез хәлләргә яңгыр гына сәбәпчеме? Бу хакта тулырак Илгиз Шәккуров. Фатир өчен өлешләп түләп алданучылар проблемасы кабат игътибар үзәгендә. Аларга ничек ярдәм итеп була? Дәүләт советындагы түгәрәк өстәл барышын Гөлназ Сайфетдинова күзәтте. Татарстан лагерьларында 600-дән артык Роспотребнадзор таләпләрен бузу очраклары ачыкланган. Мы же Республика Татарстан не можем в детских лагерях, значит, нормальное питание организовать. Что вы позоритесь? Гаеплеләр җавап тотачакмы? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов эшлекле сәфәр белән Свердловск өлкәсендә, анда ул Иннопром 2021 халыкара сәнәгать күргәзмәсендә катнаша. Бүген чараның ачылыш тантанасы Иннопром халыкара форматтагы иң зур сәнәгать мәйданнарының берсе. Чараның җитдилеге турында аның Михаил Мишустин җитәкчелегендә узуы да сөйли. Күргәзмәгә дөньяның 30 иленнән белгечләр җыелган, кунаклар алдында 500 спикер чыгыш ясаячак, утырышларда 13 мең кеше катнашыр дип көтелә. Күргәзмәдә сүз нәрсәләр турында бара? Аның нәтиҗәсе буларак Татарстанда нинди яңалыклар көтеләсен? Тулырак Рания Абдрахманова. Металл эшкәртү, машина төзелеше, энергетика технологияләре сәнәгатьне автоматлаштыру. Иннопром халыкара сәнәгать күргәзмәсе шушы тармакларны кылачлый. Төп темасы җайлаша торган сәнәгать. Татарстанда анда үз инновацияләрен тәкъдим итә. Искусственная вентиляция легких, сердечно-легочная анимация. Иннопром күргәзмәсе дөньяның 30 иленнән сәнәгать белгечләрен җыйды. Чараны Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин ача. В Екатеринбурге мы открываем уже 11-й Иннопром. Күргәзмәнең быелгы кунагы Италия. Аларны Россиянең төп тышкы партнерларының берсе дип атады хөкүмәт рәисе. Чара кысаларында ике арадагы хезмәттәшлекне ныгыту өчен тагын килешүләр төзеләчәк, тәҗрибә алмашу планлаштырыла. Здесь собрались эксперты, предприниматели, представители органов власти, причем не только из России, но и из многих других государств. Мы осмотрели экспозицию, посетили стенды, которые посвящены водородной энергетике, робототехнике, увидели разработки предприятий. Иннопром дөнья дәрәҗәсендәге килешүләр төзү, хезмәттәшлек җепләрен ныгыту, бизнес өчен инвестиция юллары эзләү мәйданы. Татарстан делегациясе дә чарадан максатчан файдалана. Очень хорошо продвинулись, много разных разработок, подходов. Күргәзмә кысаларында Рөстәм Миңнеханов Татарстан өчен әһәмиятле эшлекле очрашулар уздыра. Беренчеләрдән булып әле 2 ай элек кенә барып кайткан Пермь крае вәкилләре белән күрештеләр. Рөстәм Миңнеханов белән Дмитрий Махонин май аенда төзелгән хезмәттәшлек турындагы килешүне тормышка ашыру планын имзалады. Ул 3 елга исәпләнгән. Мы можем быть полезными по IT, вот наш Иннополис, по подготовке специалистов по цифровизации, ну и вы очень продвинутые. Пермь крае Татарстанның иң якын сәүдә-икътисади партнерларының берсе. Ике арада товар әйләнеше 15 миллиард сум тирәсе. Арттыру өчен КАМАЗ һәм кораблар төзелешенә аерым игътибар итәргә тәкъдим итте президент. Хотелось бы более серьезно поработать в части кораблей. Перспектив у нас очень много. Хезмәттәшлек өчен юллар күп төрле, сатып алына торган КАМАЗлар санын арттырыр идек. Шушы көннәрдә шәһәр янында хәрәкәт итү өчен транспорт, чүп-чар ташу техникасына конкурслар булачак, газ белән эшли торган транспортта кызыксындыра. Чираттагы очрашу чит ил кунаклары белән Беларусь Республикасы белән Татарстан арасындагы тышкы сәүдә әйләнеше былтыр 63 миллиард сумнан артып киткән. Татарстан авыл хуҗалыгы техникасының 60% Белоруссиядә җитештерелә. У нас существует отделение посольства Республики Беларусь и межпарламентские связи во всех наших форумах. Беларусь очень серьезно представлена.
Что касается Казань-Минск, они города-побратимы. Татарстан эшмәкәрләренә роботлаштыруның өстенлекләре турында сөйләр өчен махсус форумда оештырылырга мөмкин. Монда тәкъдимне Рөстәм Миңнеханов Кукараша оешмасы генераль директоры Дмитрий Капишников белән очрашуда белдерде. Компания Россиядә 2007 елдан бирле эшли. Татарстан илнең иң роботлашкан төбәкләренең берсе. Бездә сәнәгатьтә 400 уку программалары кысаларында эшләүче 100-га якын робот бар. Мы поэтому и хотели, чтобы вы к нам приехали. Я приеду обязательно. Иннапром 2021 Екатеринбург Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә 8 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Рания Абдрахманова, Марат Хусейнов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов июнь айында Россия төбәкләренең иң яхшы җитәкчелеге исемлегенә кертелгән статистика сәяси һәм икътисади коммуникацияләр оешмасы тарафыннан әзерләнә. Беренче һәм икенче урында Мәскәү мэры Сергей Собянин һәм Чечня башлыгы Рамзан Кадыров. Белгечләре билгеләвенчә, Татарстан президентының абруе югары, рейтингтагы урынга июньдә узган Петербург икътисади форумы һәм Владимир Путинның халык белән туры элемтәсе йогынты ясаган. Казанда кисәк явып киткән яңгырларның күңелсез нәтиҗәләре әле дәвам итә. Безнең редакциягә бер юлы берничә йорттан шалтыраттылар. Ул кешеләрнең барысының да фатирларын су баскан. Хәзер түшәмне дә, диварларны да, идәнне дә яңартырга кирәк. Техника җиһазларына да зыян килгән. Бер йортта су хәтта түбә аша беренче катка кадәр үтеп кергән. Шунысы кызык, йортларның барысында да күптән түгел ремонт булган яки хәзерге вакытта төзекләндерү эшләре бара. Табигать көйсезлеге мәллә, кешеләр битарафлыгымы? Килгән зыянны кемнәр капларга тиеш? Илгиз Шакуров дәвам итә. Все текло, все в розетку, свет начал мигать. Инна Липатова Волгоград урамы 30-нчы йортта яши. Күптән түгел фатирларына ремонт ясаганнар. Әмма рәхәтен дә күреп өлгермиләр, яңгырдан соң су баса. Югыйсә йортның түбәсен бер ай элек кенә ремонтлаганнар. Крышу ремонтировали 3 месяца. Түбәне 3 ай дәвамында ремонтладылар. Шуның өчен акча җыйдык. Үзебез акча түләп батырдык булып чыга инде. Менә мин иртән хәзер карыйм, яңгыр булырга тиеш түгел. Түбәне ашаманаларны үзебез яптык. Блюхер урамы 2-нче йортта яшәүче Рузилә Сабированың иртәсе түбәдә башлана. Эшчеләр йортны түбә астына кертеп өлгермәгән. Бер тапкырда су басканда булмады. Ну, кайбер җирләрдә басты, наверное, шуңа. Алар бүтән крышларны ачтылар, нәрсәгә шулай ясаганнар да аны. Шулай ясамыйлар, бүтән 4 подъездны ачып ташладылар да, и рабочийлар юк. Бу йортның өске катындагы барлык фатирларына да су үткән. Килгән зыянны хуҗалар санарга да курка. Сколько это будет стоить, еще пока не считали, ждем экспертов. Табигать көйсезлеге түгел, кешеләрнең салкын карашы гаепле дип бирде яшәүчеләр. Хәзер фатир хуҗаларына килгән зыянны кем каплар? Җавап эзләп без йортның идарәче оешмасына мөрәҗәгать иттек. Управляющая компания будет представлять интересы собственников. Бу йортның түбәсе капиталь төзекләндерү программасы буенча алыштырыла. Йортта яшәүчеләрне якларга әзербез. Әлегә подрядчы оешмалар зыянны капларга риза. Явып киткән көчле яңгырлар Кулахмәтов урамы 3-нче йортта яшәүчеләргә дә баш бәласе алып килгән. Бирдә су 9-нчы каттан 1-нчегә кадәр төшеп җитә. Йортта яшәүчеләр берничә көн хәтта утсыз да утырган. Әйтәләр, что ливневка не справляется инде, и тишекләр бар. Су тотылган вот крышада менә шулай примерно полметра. Я су инде тишек таба инде, и китте инде. Бу йортта да хәзерге вакытта төзекләндерү эшләре бара. Заречье идарәче оешмасында безгә килеп чыккан хәлне булай дип аңлаттылар. Ливневая система просто не справилась. Су артык күп булганда ул торба буенча төшәргә өлгерми, башка урын таба, яларны махсус тыгылдырганнар. Шуларны тикшерәбез. Фатир хуҗалары белән дә проблеманы хәл итү юллары карала. Әлегә йортларда яшәүчеләрнең бердән-бер өмете табигатьтә. Хилафлыклар төзәтелгәнче көннәрнең аяз торуын телиләр. Илгиз Шакуров, Сирина Сахапова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Узган атна 1 һәм 2 июль Татарстан башкаласында узган явым төшемнәрдән соң шәһәр урамнарының берничәсен су басты. Моңа яңгыр коюларының урамдагы чүп белән тыгылуы, кайбер җирдә аларның гомумән булмавы сәбәпче. Бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэры Илсур Мешин Казанда яңгыр китергән уңайсызлыкларны кыска вакыт эчендә бетереп булды дип белдерде. Юл хезмәткәрләре әзер иде, ләкин аларны һәр яңгыр коюсы янына бастырып булмый диде шәһәр мэры. Яңгырның автобус, троллейбусларга да йогынтысы булды, ләкин тиз вакыт эчендә шәһәр транспорты хәрәкәте җайланды.
Балтач районының Шушма елгасын пычратуда Орша сүт комбинаты гаепле булып таныла. Бу хакта бүген экологлар хәбәр итте. Июнь урталарында балыкчылар Шушма елгасының ак төскә керүен видеога төшереп, интернетка урнаштырган иде. Мондый хәл ел саен була диләр. Камераны суга да төшереп караганнар. Шул ук көнне экологлар килеп, суны анализга алалар. Суда аммоний ионы, нитрит һәм фосфатларның тиешле дәрәҗәдән бераз күбрәк булуы да ачыклана. Административ тикшерү барышында гаепле дип Орша сүт комбинаты табылаларны судан файдалану кагыйдәләрен бозу маддәсе буенча җаваплылыкка тартканнар оешмага 200 меңгә кадәр штраф яный. Татарстанда балалар лагерьларында 600-дан артык кагыйдә бозу очрагы ачыклана. Кара исемлектә Казан, Ярчаллы, Мөслим, Лаиш, Бөгелмә һәм башка районнар Рөстәм Миннеханов шимбә киңәшмәсендә тикшерүләрне көчәйтергә һәм катгый рәвештә җавапка тартырга таләп итте. Хаталар өстендә эшне кем башкарган? Бу хакта Алия Хайретдинова. По всем фактам, все материалы я попросил Хохорину, проверить, все передайте, будем жестко наказывать. У кого купили, зачем купили. Шул рәвешле президент Рөстәм Миннеханов балалар лагерьлары буенча Роспотребнадзор җиткергән мәгълүматка җавап бирә. 600-дан артык кагыйдә бозу очраклары ачыклана. Яртысы туклануны оештыру белән бәйле. Шунда ки вакыты чыккан маркировкасыз азык-төлек, шулай ук антисептиклар җитмәүе билгеле була. Я дал поручение, чтобы наши и главы, и закрепленные посещали, смотрели за этим вопросом. Депутатов у нас достаточно. Мы же Республика Татарстан, не можем в детских лагерях, нормальное питание организовать. Что вы позоритесь? У нас продукты есть, все есть. И вообще разберитесь, у кого есть какие-то сигналы, духу, чтобы не было. Республикада 100-дан артык лагерь эшли, аларда 15 меңгә якын бала ял итә. Тикшерү барышында кагыйдә бозу очраклары Чаллы, Бөгелмә, Кама тамагы, Мөслим, Биектау, Югары Ыслан, Нурлат, Алабуга районнарында ачыклана. Бу безнең склад, без монда үзебезнең азык-төлекне саклыйбыз. Биектау районы Чыршы лагерендә әлегә тынлык. 3нче смена алдыннан бинада дезинфекция. Биредә июнь уртасында срогы чыккан лимоннар табалар. Конечно, их сразу утилизировали. Лимоннарны шунда ук юк иттек. Бу очрак безнең өчен бик күңелсез күренеш. Әлбәттә, гыйбрәт булды. Балалар белән эшлибез бит. Иртәнге ашында, көндезге ашында, кичке ашында куып карап, тикшереп, аның сыйфаты өчен без җавап бирәбез. Бу вакыйгадан соң без инде алар әпкелгән продукцияларны да кирү контроль ясарбыз дип уйлыйбыз инде. Татарстанның күп кенә лагерьларында хәзер смена алмашучы. Мәсәлән, Йылдызлы лагере балалары хәзерге вакытта форумда. Алар территорияда булмагач, безгә дә монда керергә рөхсәт бар. Бүтән сөт продуктлары һәм майлар безнең суыткычларда саклана, температуралары җайланган. Суыткычта сакланырга тиешле сөт продуктын Роспотребнадзор хезмәткәрләре баланың тартмасыннан табып ала. Тиз бозыла торган азык-төлекне ашханәдән корпуска алып керәләр. Мондый хәлгә юл куймас өчен лагерь җитәкчелеге чараларын да күргән. Әйдәманнар һәм үзебез ашхана персоналы игътибар белән карап торалар, балалар шушында гына туклансыннар дип. Киләчәктә капатланмас дип. По всем замечаниям отрабатываем с муниципальными районами. Кагыйдә бозуның һәрбер очрагын без район җитәкчелеге белән хәл итәбез. Башкарма комитетлар белән атна сайын видеолемта аша узган киңәшмәләрдә балалар белән бәйле сораулар көн кадагында була. 4 лагерьдә вакыты чыккан, икесендә маркировкасыз азык-төлек белән эш итәләр, 4 лагерь ашханәсендә ишәк таякчыклары табыла. Димәк, монда тиешенчә җыештырмыйлар. Шул рәвешле кулланыштан 800 килограммга якын азык-төлек алынган. Роспотребнадзор тикшерүләрне дәвам итә. Кагыйдә бозу очраклары кабатлана икән, лагерьне ябу ихтималы да бар. Биектау, Лаиш районнарыннан Алия Хайретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Фатир төзелмей кредит түлесе хәзер яшәгән бүлмә өчен дә түгәрәк сумма җыела. Бүген дәүләт советында өлешләп түләп алданучылар белән очрашу узды. Айрым бер очрак мисалында күпчелек өчен уртак проблеманы күтәрәләр. Республикада фатир өчен өлешләп түләп алданучылар 4 меңгә якын, шуларның 7% ипотека кредиты алучылар. Аларның хәлен җиңеләйтүнең нинди юлларын күрәләр соң? Гөлнас Сайфетдинова дәвам итә. Фатирны 3 ел элек алганнар еллык 9,5% кредит хисабына. Йорт төзелми, ай сайын кредитны да кайтарасы, хәзерге бүлмәне арендалап тору өчен дә түлисе. Рефинансирование ясарга димә һәм менә шушы өйне сдавать иткәнче түләми торырга. Республикада өлешләп түләп алданучыларның 300-гә якыны кредит тузагында. Чыгымнарны күтәрә алмаучыларга киңәш банкка мөрәҗәгать итеп карау. 2019 году был разработан. 2019 елда өлешләп түләп фатир алуга кагылышлы законга үзгәрешләр кертелде. Проблемалы йортларны төзеп бетерү эше бер банк белән башкарылырга тиеш. Дом РФ банкы аша. Барлык акчалар шул банк аша бара. Бу мөмкинлекне нәкъ шул банк белән карарга кирәк.
Bir ярдәм чарасы рефинанслау хисабына процентларны киметү әйтик. 9,5%-ны 6-7-гә калдырырга. Бу гаиләнең айлык чыгымнарын киметәчәк. Икенче алым турында да сүз кузгаттылар. Люди, оказавшись в сложной ситуации... Кеше авыр хәлдә кала, йорт өчен түләп тора. Бу гаиләләрдә балалар бар, алар ярдәмгә мохтаҗ. Булышлык федераль дәрәҗәдә дә булырга тиеш. Социаль казанышлык кысаларында ярдәм күрсәтү мәсьәләләрен карага җыйнабыз. Если мы принципиальное решение принимаем, что... Әгәр шундый карарлар кабул ителсә, аны социаль законнар кысаларына кертергә кирәк. Кешенең керемнәре дә субсидия күләмендә бирелү вакыты бар да төгәл булырга тиеш. Ярдәм мохтаҗларга адреслы булачак. Фатир өчен акчалата компенсация алучыларга нишләргә дип тә кызыксыналар, чөнки алар 13%-лы салым чигерүләреннән колак кага. Они не получили право собственности. То есть, если бы они получили квартиру... Да, они бы пошли и спокойно вернули бы. А квартиру они теперь не получили, они получили... Они получили. Салым чигерүләре булмаса да, аның каравы бу очракталарның кеременнән салым алынмый диләр. Да, потеря в плане того, что человек... Ярар, кеше 2 миллионнан 13%-ны кайтара алмый ди, тик аңа бирелгән акчадан да салым алынмый бит. Бүген Татарстанда 12 проблемалы йорт бар. Аның икесе республикасы механизмы буенча тоже быел бетәләр 4 кварталда. Аның тагын берсе уже керде федеральный фонд аркылы, ЖК поколение пик плюс. Тагын икесе кергә генә тиеш әле, тоже федеральный фонд аркылы. Шуңа күрә монда ул срокларын әйтеп булмый пока. Федераль фонд аша төзелә торган 7 йорт быелның августына әзер булырга тиеш. Гөлнас Сәйфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Айрат Фарахов мой депутат порталына килгән сорауларга да җавап бирде. Барлыгы Казан, Яшелүзән, Чаллы, Лаиш һәм Югары Ослан районыннан 9 мөрәҗәгать килде. Күбесе шифаханәләргә юллама алуда ярдәм итүне сорый. Әни кеше беренче төркем инвалид булган баласы белән Евпатория санаториясенә җыена, ләкин анда яшәгән өчен түләргә туры киләчәк. Тик андый мөмкинлеге юк. Пенсия акчасына гына яшим ди ул. Баланың үзен генә җибәрә алмый, чөнки үз-үзен карый алмый. Күп балалы ханым бүлеп бирелгән җирдә инфраструктура юк дип зарлана. Шуңа төзелеш эшләрендә башлый алмыйлар. Гәрчә, җир 2014 елда бирелгән булса да, мөмкинлеге чикле ир медицина көллиятендә укучы кызын бюджет бүлегенә күчерүне сорый. Дәүләт Думасы депутаты белән шәхсән очрашырга килүчеләр дә булды. 25% сораулар буенча без аның җавабын табабыз. Менә хәзер үк шул урында. Ни өчен дип әйтсәгез, күбрәк миңа сораулар җибәрәләр медицина өлкәсендә турында. Дарулар, вакцинация, менә хәзер бик күп сораулар шуның турында. Һәм 30%-ка үзебезнең хатларны җибәрергә туры килә федераль органнарга, Генеральная прокуратура, министерстволарга, правительство Российской Федерации. Һәм канун буенча алар безгә җавап бирергә тиеш. Бүген Мәскәүдә илнең иҗтимагый палатасында Россия Конституциясенә төзәтмәләр кертүгә 1 ел булуга багышланган конференция узды. Анда Фәрит Мөхәммәтшин дә катнашты. Хәзерге вакытта 180 федераль законга үзгәрешләр кертелгән инде. Татарстан Дәүләт Советы рәисе төбәк законнарын Конституциягә кабул ителгән төзәтмәләр һәм федераль законнарга кертелгән үзгәрешләр белән тәңгәлләштерү мәсьәләсен күтәрде. Парламент башлыгы фикеренчә, бу эш никадәр тизрәк эшләнсә, төбәкләрнең хукукый нормаларын аныклау мәсьәләләре дә шулкадәр азрак булачак. Парламент башлыгы Конституциянең яңа редакциясе буенча фикер алышуда иҗтимагый палатаның керткән өлешен бик югары бәяләде. Республикада 24 июньнән сыер асраучыларга субсидия бирү программасы башланды. Гаризаны 25 июльгә кадәр тапшырып өлгерергә кирәк. Быел аны электрон рәвештә дә бирү була. Бу турда Дәүләт Советында узган матбугат конференциясендә авыл хуҗалыгы министры урынбасары Ришат Хабипов хәбәр итте. Бүген бирдә экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты белән шәхси хуҗалыкларга күрсәтелүче дәүләт ярдәме турында фикер алыштылар. Хәзер Татарстанда 468 меңнән артык шундый хуҗалык исәпләнә. Узган ел алар 108 миллиард сумлык продукцияда җитештергән. Кечкенә фермалар төзүгә киткән чыгымнарны каплау өчен субсидия каралган. Моның өчен бюджеттан 25 миллион сум акча бүленгән. Бер сыер туткан кешегә 2300, бер сыерга башына кем 2 сыер тута икән, һәрбер сыерга 3300, 3 һәм күбрәк сыер туткан кешегә 4300 сум һәрбер сыерга субсидия күчереләчәк. Үсмәгән үләнне чабалар, Казанны төзекләндерәбез дип 60 миллион сум сарыф итмәкчеләр. Бу турыда тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Кайгылы хәбәр: Татарстанның халык артисты Абдулла Алиш премиясе лауреаты гомерен Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына багышлаган Халим Җәләй вафат. Аңа 81 яшь иде.
Әлим Жәлей, Ғалескар Камал сәхнәсендә дистәләгән роль башкарган, Қозан сүлгесендә Салих, Диләфрүзгә Дүртияу әсәрендә Шәкүр, Илгизәл Прюс Вера спектаклендә Тамада һәм башкалар. Ул балалар өчен пьесаларда язган. Актер белән хушлашу 6 июльдә 11 сәгатьтә Камал театры каршындагы майданда узачак. 23 мең шақырым ара, жилдән дә җитез мотоцикл һәм ширгә бирешмәүче көчле хатын-кыз. Бүген безнең төшерү төркеме 28 ел шикәр шире белән авыручы Наталья Иванова белән танышып кайтты. Ул Казанга килгән, Ставропольдән Владивостокка кадәр араны мотоциклда узып, шикәр шире белән авыручыларга ярдәм итәргә, аларга үрнәк булырга тели, рухи көчне каян алырга, диабетка каршы көрәштә тимер ат ничек ярдәм итә, Инзилә Хусаинова белеп кайтты. Наталья Иванова тимер атын эшкә җигеп 23 мең шакрымнан артык ара узарга тели. Әлегә аның 3 меңен үтеп, башкалабызга да килгән. Аңа хәзер 45 яшь, шуның 28 елын шикәр шире белән авырый. Үзе яшәгән Ставрополь шәһәреннән юлга кузгала. Исәбе Владивостокка кадәр җитеп, сентябрь урталарына өенә әйләнеп кайту. Одно из таких больших событий. Мотоцикл йөртү таныклыгын узган елда мотоциклны февральдә алдым да сәяхәткә кузгалдым. Мәскәүдә чакта ул кызуга чыдамады, ватылды. 3 көн элек кенә яңа мотоцикллы булдым. Юлда төрле хәлләр була. Ягулык бетеп сүнеп тә калдым, яңгырлар да комачаулый. Нияте изге кешегә ярдәм итүчеләр табыла. Наталья Иванованың максаты үзе кебекләргә тулы канлы яшәү рәвеше алып бару мөмкин икәнен исбатлау. Шуңа күрә аны һәр шәһәр саен диярлек диабет белән авыручыларга ярдәм күрсәтүче оешма вәкилләре каршы ала. Ул үзе дә шундый берләшмәләрнең берсен җитәкли. Для меня, конечно, было интересно познакомиться с... Аның рухи яктан нык булуына сокландым. Мин үземдә шикәр шире белән авырыйм. Мондый очрашулар күпкә өйрәтә. Ул тормышка яратып карый һәм безгә дә үрнәк булып тора. Моңа кадәр ул берничә сәяхәттә булган инде. Ставропольдан Төмәнгә һәм Новосибирскига кадәрге араларына велосипедта үткән. Хәзер исә җилдән дә җитез мотоцикл бар дип сөенә. Наталья Иванова үзенең мотоциклын яратып кына граф дип атаган. Биредән сәяхәт вакытында кирәге чыгарга мөмкин әйберләр бик күп. Мәсәлән, палаткасы, менә монда ашау кирәк яраклары һәм әлбәттә инде дарулары да бар. Бик күпләрнең игътибарын җәлеп иткән әлем. Анда шикәр ширенә каршы көрәшеп яшәү дип язылган. Инсулин, подача идет непрерывно. Үзеннән инсулин белән тәэмин итеп торган җайланмасын калдырмый ул. Гомумән саклану чараларын алдан күрергә күнеккән Наталья коронавируска каршы вакцина да ясаткан. Мое путешествие, оно в большей степени показывает того, что... Мин әлеге сәяхәтемдә теләк булса башкарып чыгалмас эшләр юк икәнен күрсәтергә телим. Бигрәк тә шикәр шире белән авыручыларның тормышка карашын үзгәртәсем килә. Бәлки кемнәргәдер ярдәм дә итә алырмын. Хәтта үз туган көнендә юлда Байкал ярында уздырачак ул. Чиләбедән Төмәнгә кадәр араны тракторда да барам ди. Әлегә исә тимер атында Уфага юл тота. Инзилә Хусаинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Төрле милләт халыклары бер җыенда берләшеп сәүдә итәләр, җырлап, биеп күңел ачалар. Булгарда беренче тапкыр Ага-базар дип исемләнгән халыкара этномәдәни фестиваль гөрләде. Оештыручылар 10-15 гасырларда чын базарларның ничек узуын күрсәтте. Көнчыгыш базары, милли җыр биюләр, остахана һәм әлбәттә бәйрәм концерты. Элеккедән килгән йолаларны яңартучы Замана базарында Инзилә Хусаинова да булып кайтты. Сатып алучыларны гармония ярдәмендә җәлеп итәләр. Кем милли бизәкләр төшерелгән бизәнү әйберләре сата, кем уен кораллары белән сәүдә итә, ә берәүләр татар курчакларын ясау белән мәшгуль. Кичкенә генә ишитекләр, күлмәк, хәситә, изю, калфак, бөтен элементлары шул курчакта. Янда гына төрле милләт халыкларын җыйган тагын бер мәйданчык биредә. Һәрберсе үз традицияләре, йолалары белән таныштыра. Башкортлар мәсәлән кунакларны бал һәм кымыз белән каршы алалар. Бал булган, кымыз булган, бишбармак әзерләгән булганнар һәм баурхак, һәр вакытта баурсак булган. Сәүдәдә гөрли, уен көлкедә тынмый. Сәхнәдә буадан килгән Сөембикә ансамбле. Җыр-моңнар аша телебезгә, милләтебезгә мәхәббәт уятабыз диләр. Бик зур әһмият дип уйлыйм. Татар телендә инде татарча җырларыбыз безнең бик күп. Репертуарыбызда татар җырлары күп. Татар халкының җырларын саклап, татар гадәтләрен саклап калырга тырышабыз.
Татар халкында һөнәрчелек һәм сәүдә итү элек-электән үк киң таралган була. Бу базар көнчыгыш һәм көнбатыш юллары кисешкән җирдә урнашкан. Болгар шәһәрендә Ага базар дигән урын булган. Монда инде 10нчы гасырдан ук Болгарга килеп, зур сәүдә эше алып барганнар. Менә бүген дә шушы бәйрәмне, шушы Ага базарны без яңарту максаты белән керештек шушы эшкә. Фестиваль халыклар бердәмлеге елында уза. Ага базар быел беренче генә тапкыр оештырылса да, биргә инде 600 катнашучы һәм 1000нән артык кунак килә. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Етдинов, Яңа гасыр каналы. Татарстанның Әгерҗе районында Гырон-Беттон гөрләде Удмурт халкының милли бәйрәме елдагыча зурлап уздырыла. Гырон-Беттон чәчү тәмамланганны аңлата. Бу көнне халык уңыш булсын өчен дуга кыла һәм яхшы һава торышына рәхмәтләр укый. Бәйрәмдә Татарстан халыкларының милли уеннарында катнашырга мөмкин иде. Килгән кунакларны Удмурт халык ашлары белән дә сыйладылар. Халыкның гореф-гадәтләре белән сәхнәдән Ижевскидан Ойкай фольклор җыр һәм бию театры таныштырды. Безнең бит күрше авыл бу. Шуңа күрә удмуртларның гореф-гадәтләрен белергә телибез, күрергә телибез. Шуңа күрә килдек. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик июль ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр мендерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда явым-төшемнәрсез температура 24 градус. Атмосфера басымы күтәрелү сәбәпле республикабызда явым-төшемнәр кими. Төнге температура шактый төшә, урыны белән 10 градуска кала, ә көндез төньяк көнчыгышта 23 градус җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевста антициклон тәэсире көчле бу һава шартларын бераз үзгәртә. Көн аяза, температура берничә градуска күтәрелә. Алда көннәрдә температура тагын нормадан арта. Көннәр эссе булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн аяз һәм кояшлы булачак. Җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми. Иртән көн бераз җилле булса да, көндез һава шартлары уңай якка үзгәрә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта аяз һәм кояшлы көн көтелә. Көндез температура 24 градуска кадәр күтәрелә. Яңгыр беткәнен көткән Салават күперен дә күрми калган дип халык мәкаләләрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Без буны хәтта некроз стадиясендә дә торгызырга сәләтлебез. Операциясыз бортик бер укол ярдәмендә. Хәзер үк доктор Оз медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. 27 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 45%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.